Подготовьте, пожалуйста, плечо. Сегодня мы будем колоть вакцину «Спутник Ви», первый компонент. Гүлназ Билалова үшінші баласын көтә. Хәзір ул еклелікнің 37-ші атнасында. Әтиәнесі һәм ире вакцина ясатқан инде. Бүген Гүлназ да прививка кодатырга килгән. Үзенә һәм баласына коронавирус яктырудан курка. Эштә ясатмакчы идем. Анасын декретка чыккач кына ясатырмын дигән идем. Врач-акушер гинекологым әйтте, башта грипптан ясатырга дип. Грипптан ясаганнан соң, бер айдан соң ясарга ярагач, шуңа күрә менә бүген как раз минем вакцина ясата торган, ярый торган көнем. Азиза Гайнуллина прививканы екке узганчы ясаткан. Беренче нарасыебызны көтәбез. Бу бик җаваплы адым дип булачаганы. Вакцина ясаткач, мен урамга, кешеләргә чыгуга курыкмыйм. Шулай да маскаларны киеп йөрим. Екле хатын кызларга вакцинаны 22 атнадан соң кодатырга ярый. Все беременные проходят осмотр. Yüklü хатын кызлар прививка кодатқанча акушер-гинеколог тикшерүе үтә. Әгәр барысы да яхшы булса, башка авырулары ачыкланмаса, аларга вакцина ясыйлар. Моның өчен махсус анализлар бирергә кирәкми. У нас имеется школа матерей, где Хатын кызлар консультациясендә булачак әниләр мәктәбе эшли. Анда без балага узучыларның һәрберсенә вакцина ясатуның ни өчен мөһим булуын аңлатабыз. Аннан инде аларның ризалыгы белән генә прививка кодыйбыз. Вакцина ясаткан хатын кыз вирус йоктырса да авыруны җиңелрәк кичерә. Үпкәсе ялкын 18-нче сырхауханәнең хатын-кызлар консультациясендә исәптә туручы булачак әниләрнең 70% коронавируска каршы прививка ясаткан. Шулпан Касыймова, Вадим Ларионов, Яңа Гасыр каналы.